Нәк ярты гасыр элек Николаевка районы Зур Ширклей авылында безнең якын кешебез Тимербулатов Камил Кәбир улы якты дөньяга аваз салган. Бүген 6 гыйнвар көнне ул үзенең 50 яшьлек матур алтын юбилеен каршылап үтә. Шул уңайдан Никулина станциясына без яраткан тормыш иптәше Сания, әтисе Кәбир, кызлары Алсу һәм Гүзәл, кияве Ильяс, оныгы Амира, апа-сеңелләре Расимә һәм Райла, кодасы Рәшид, кодагысы Сания иң җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Сөекле кешебез авыл баласы буларак мәктәпне тәмамлап Кузнецк шәһәренең һөнәри училищесында сварщик һөнәрен эзләштерде. Батыр һәм матур егет белән без 1996 елның 27 декабрендә үз гаиләбезне кырдык, дип яза башлаган хатны яраткан тормыш иптәшегез Сания апа. 1998 елны безне олы бәхетле итеп беренче татлы балабыз, кызыбыз Алсу туды. 3 елдан соң тормышыбызны тагын да бизәп, кызыбыз Гүзәл дә якты дөньяга аваз салды. Гомере буе сөекле ирем гаилә диеп акталып намуслы хезмәттә иде. 19 ел буена Мәскәү шәһәрендә төзүчелек тармагында эшләде. Бүген дә ул армый-талмый үз һөнәре буенча эшли. 2019 елны без беренче балабыз Алсуны гаиләбездән очырдык. Ә инде үткән елның 17 гыйнварында кулыбызга беренче балдан да татлырак оныгыбыз Амираны алдык. Газиз кешем, сөекле тормыш иптәшем, гомере буе миңа олы терәк, таяныч. Балаларыма бар яклап та хөрмәт ителгән бик абруйлы әти була алды. Аның артында мин тау ышыгында яшәгән сыман яшәдем. Гомере буе аның һәр сүзен аңлап, тыңлап, гаилә учагын саклап, хатын-кыз вазифаларын гына үтәдем. Инде кулга кул тотынып яшәүебезгә бихисап еллар узды. Тик мин бүген дә, улгайган көнемдә дә аңа мең рәхмәтле булып, яратып яшәп киләм. Кадерле яраткан ирем, сөекле кодабыз, хөрмәтле әтиебез, кадерле бабабыз. Сиңа туган көнеңдә иң мөһим теләгебез ул Раббымның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе. Бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде, ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да син зарланмый яшәдең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен. Синнән үрнәк алып, балалар да кызыллык китермичә үстеләр. Хәзер инде оныгың сине яратып, үрнәк алырга тырышып үсә. Әлеге матур сыйфатларың аркасында 2 дөнья бәхетенә иреш. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын юбилеең, ал бездән изге теләк. Ярату һәм хөрмәт итү шушы ул олы бүләк. Күзләреңә карап синең бар күңелем шатлана. Яратудан сине җаным, йөрәгем канатлана. Барысы да бар, шөкер кылып яшисе дә яшисе. Балаларын өчен диеп күп алда эш эшлисе. Әле бик яшь, картлык ерак, рәхәтлән җаным шуңа. Синдә ир-атлар булсалар бар, эшләре дә уңа. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелеңә шатлык тулсын. Кадерле Камил Кәбирович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын, ә музыкаль күчтәнәш сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен.
bilmesin. Solmasın süyügelimiz, sağı jiller etmesin, yatlar söze kirmesin. Ömürgeyler motor üte, parlaşıp usangına, sürelmisi yuyalığını yaratıktır sangına. Tırmış yollar katlavlı, ağır şoklarını jinerge, birge bulik ömürge. Tırmış yollar katlavlı, ağır şoklarını jinerge, birge bulik ömürge.